Сәлем, біз бүгін крашеннар турында оқыйбыз. Тарихын турында әйтсәк, ул инде аңлашыла. 16 гасырда кайчан күп татарларны чукындыра башладылар һәм шуннан бирле крашеннар була башлады. Ул әле Казанда һәм Астрахан ханнарында да булган инде. Икән, аларның татар теле крашен диалекты белән икән. Ничек күп кеше крашен булганнар, чөнки крашен булуы кешегә булышканда, кешегә әзрәк акча түләргә кирәк булганнар, чөнки синең дәүләтеңне бетергәчләр, синең дәүләтеңә киләләр һәм алар акча түләтәләр синнән. Һәм син аларның диннәрен алсаң, син әзрәк түләйсең я түләмисең дә. Ә менә безнең шикелле татарларны бик каты, бик кыйбат иттереп түләткәннәр. Шуңа күрә күп кеше крашен булган, чукындырылган, диннәрен үзгәрткәннәр. Ул әле чукындырсаң гына ярый, үз татарлыгын белеп калып булуын, әйме? Чөнки алар онытмаганнар үзләренең арабик язуларын, ләкин беренче булып алар кирилликны тота башлаганнар. Чөнки татарлар әле заграк тотканнар бугай гарәп язуын, әле минем бабай тота иде аны. Монда бейекле кешеләр крашеннәрнең, мондай рәсем күрдем, фото. Мен белмәм, ничә бүре аларның шундый Питрау фолк фестивале. Кызык. Менә бу Питрау фестивале турында видео бар монда. Аннан лайк куярга һәм минем каналыма язылырга, я донатлар җибәрегез, минем каналга ул бик тә әйбәт иттереп булышачак. Әле миннән бу видеоны сорганнар иде, кемдер крашен. Шуңа күрә менә сорасагыз кемнәр турында язарга, мин яза да алам, бәлки. Шунда киемнәр аларның кызык инде. Сандугач ул бер законна шалмый, аның кызы булырга тиеш. Кыз да тапкан инде. Ничә бар булды? Ансамбле. Телләре безнеке шикелле. Әле кайберләре яулыкларда кигәннәр бит. Тегелгә төшерәм Әлмәт районы Кәләй авылы. Һәм менә аларның түбәтәй түгел икән. Кызларга кием һәм ниндидер эшләпә. Шуңа күрә алар Кәләем фольклор ансамбле. Шул сабантуй шикелле әйбер инде ахрысы. Ярар, бик тә кызык. Киемнәре әзрәк тә ошаганнар. Менә бу елгыныкы. Җитте. Бирәбез. Моның кадәр бүтән кеше бар. Салават кетті. Салават үзенең тәнен күрсәтергә. Монда аңлап та булмый, бу сабантуймы, я бу Питрау машинлап та. Бик каты ошаганнар икән. Ярар, аңлашылды. Христос терелеп торган. Христос өлгәненнән терелеп торган. Менә монысы кызык, алар башымда аңлап булмый, ничек чынлап та менә алар татар телендә сөйләшәләр һәм диннәре икенче икән. Икенче телдә сөйләшмәләр икән. Менә шунысы өчен бик зур рәхмәт. Культура ул баштан инде телдән башлана, диннән түгел. Аны аңлашырга тиеш бар кешедә. Иң мөһиме кешенең ул культурасын белер өчен ул тел. Минем уем буенча. Һәм крашеннәр чынлап та күрсәтәләр аны. Чынлап та ул телдән. Ölümden kuvvetin bitergen. Шулай. Бу субота бигдән нава бу көнне Христос җылыга китеп 3нче көнендә терелеп торыр дигәннәр. Менә шул крашеннәр турында. Хәзер Казакстанда нәрсә эшләр икән аларны кызык. Бәлки чөнки алар Астрахан ханында булганнардыр. Астрахан ханы әзрәк Казакстанда тоташ бугай. Ничек мин хәтерләйм. Каспий бар. Моның белән без бетерәбез. Сау булыгыз.